Ай-яй, буталдың. Сәлам, дуслар. Ничек хәлләрегез? Сәлам, күгәрчен дус. Бар да яхшы. Бүген бездә өмә. Нәрсә соң ул, өмә? Өмә безнең борынгы йолаларыбызның берсе. Өмә ул дуслык, бердәмлек, ярдәмләшү. Күп көч һәм вакыт сорый торган эшләрне халкыбыз гомер-гомергә күмәкләшеп, өмә ясап башкарган. Яз җитү белән табигать уяна. Кыш буе кар астында яткан чүп-чар чыга. Тирә-якны тәртипкә китерү вакыты җитте. Нинди яхшы эш башкарасыз икәнсез? Табышмак әйтәм, җавабын табыгыз. Язын ямь бирә, җәй салкын бирә, көзен тәм бирә, кышын тун бирә. Ул нәрсә? Бу агач. Әлбәттә, табигатебезне бизәүче, яшеллек өстәүче ул агач. Монда чүп бик күп икән. Тырма алып килим әле. Минем дә өлешем керсен. Бик яхшы булыр, күгәрчен дус. Бердәмлеккә ни җитә?